Келесі видеозмабыз Шоллыдан 3 яшьлек Аиша Зарипова турында. Собый арқасында гадәти булмаган топ белән туа. Хәзер кызга кыйммәтле операция кирәк, ул 1 миллион сум тора. Гаиләнең бу кадәр акчасы юк. Без Аишага бергәләп ярдәм итә алабыз, хөрмәтле телевизор караучылар. Аишага 3 яшь ул шат күңелле һәм канагать була. Көлә, уйный һәм үз яшьтәшләреннән берни белән дә айрылмый. Кызның җитди патологиясы турында якыннары гына белә. Оркасындагы нине күргәч, теге кара төстәге ни дин топ иде инде, мен аны ул теге родовая травма дип уйладым инде баштан, анырсын аны алып киттеләр. Мен аны 8 көн күрмәдем, теге 8 көн буена үзем интернетта карап, врачларга шалтыратып, нәрсә микән ул, нәрсә эшләгән ул, нинди шир дип инде сырап ниттем инде теге. Табиблар балага тумыштан килгән гигант пилоцинитар невус диагнозы куйган, ауру тиз арада метастазлар бирә торган онкологиягә китергә мөмкин. 6 ай сайын без онкологтан наблюдация итәбез. Шул 6 ай үткәч без әле дә Израильгә чыктык. Но Израильдә нык кыйммәт бер операция 2 миллион 700-гә төшә бер операция гына плюс 500 мең на проживание. Аишаның әнисе баланың аркасындагы әлеге топның аларга ярдәм итүче табибларны Россия буенча эзли һәм аларның гаиләсенә Санкт-Петербургта ярдәм итә алулары ачыклана. Әмма балага озак еллар дәвамында дистәләрчә операция ясарга кирәк. Төньяк башкала табиблары сабыйны 3-4 этап эчендә невустан арындырырга вәгъдә итә. Аларның беренчесе март аенда узачак. Алда катлаулы һәм бик авыр операция көтелә. Башта тире астына махсус шарлар, экспандерлар кертелә. Алар кызның тиресен тартып тора. Онары хирурглар аркадагы топның bir өлешен ала, аның урынына тарттырылган тире тегәчәк. Менә аның, например, аркасы кайнар, үзенең тәне алда җылы, теге куп кайнар түгел. Температура тетсә, башында температура юк, аның аркасында температура. Беренче операция өчен 1 миллион сум акча җыярга кирәк. Гаилә өчен бу күтәрә алмаслык сума. Шуңа күрә Езилә Зарипова баласы өчен акча җыю оештыра. Аишага теләге булган һәркем ярдәм итә ала. Дәвалануга акчаны экранда күрсәтелгән реквизитлар буенча җибәрергә мөмкин. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар.